Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. 10 миллион сумга якын шефлык ярдәме шәһәр мэры СВОда булып кайтты. Барысы да график буенча бара, Мишолда төзелеш эшләре нинди этапта бара. Хәрби хезмәткәрләр игътибар һәм ярдәм өчен рәхмәт сүзләрен җиткергәне бүген аппарат киңәшмәсе вакытында Чаллы мэры Наил Мәгъдиев махсус хәрби операция зонасына командировкага баруы турында сөйләде. Шәһәр башлыгы 10 миллион сумга якын шефлык ярдәмен тапшырган. Ряд вопросов требовали неотложного и срочного решения. Все мы понимаем, что на войне, как на войне, нужно здесь и сейчас. Там каждая минута – это жизнь и здоровье наших воинов. Передали все, что необходимо было для более эффективного несения воинской службы. Исегезгә төшерәбез, хәрбиләргә тагымалы 10 мотовездеход тапшырылган, хастаханәләргә 5 идән кондиционеры бирелгән. Чаллы мэры билгеләп үткәнчә, шәһәр киләчәктә дә сугышчыларга булышачак һәм аларга ярдәм күрсәтүне дәвам итәчәк. Барысы да график буенча бара. Чаллыда төзелеш эшләре турында башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Әйтик, торак фондын капиталь ремонтлау 76%-ка тәмамланган. Объектларны тапшыруның якынча вакыты 15 август. Моннан тыш автозавод һәм Яшьлек проспектларында Боровецкий күперендә юл эшене яңарту һәм башка эшләр дәвам итә. Гидравлические испытания продолжаются. Сейчас начался и проходит третий этап. Двигаемся в графике по программе «Наш двор», по ремонту дорог, мостов, да, все в графике. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шалтыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез, фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Шартлаткычлар ыргыталар һәм яраларны алып чыгалар. Кызылтау мәдәният йортында ожаган хәрби спорт уены узды. Анда элеватор тауында яшәүче 20-гә якын бала катнашты. Оештыручылар белдергәнчә, мондый чара балаларда патриотизм хисләрен уята. Әлеге уенда хезмәттәшебез дә булып кайтты. С каждой команды по одному человеку автомат будете разбирать, собирать. Это в конце. Ахырга кадәр барып җитү өчен барлык уенны узарга кирәк. Балалар өчен берничә төрле сынау әзерләнгән. Каршылыклар полосасын узу, граната ташлау, яраланучыларның яраларын бәйләү һәм аны носилкада алып чыгу. Мы переходили через горку, то, что мы проходили по палке. Но самое сложное, мне кажется, это то, что кидали гранаты и стреляли. А также перебинтовывали. Я еще в таком ничего не участвовала. Я ожидаю веселья, радости. Вот. К 5 готова. Мондый хәрби спорт уенында 18 яшькә кадәрге балалар катнаша ала, ди Рафаэль Захидуллин. После таких игр обычно мы с ними сидим возле костра, разговариваем о войне, о своих прошлом, истории рассказываем. Ну, они меняются, они как-то по-другому уже начинают смотреть на этот мир. Уеннан соң балаларга татлы призлар тараттылды. Киләчәктә мондый чараларны атнага 2 тапкыр оештыруга планлаштыралар. Ул якшәмбе һәм теләсә кайсы эш көнендә булырга мөмкин. Лилия Гатина, Яна Вальзу, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Матурлар бәхетләр һәм тормыштан канәгатьләр алары. Бүген алар үзләренең дипломнарын алды. Энергетик мәдәният сараенда Чаллы педагогика югары уку йорты студентлары өчен чара үтте. Аларның кайберләре республика мәгариф учреждениеләренә эшкә китәчәк, кайберәүләре исә магистратурада укуларын дәвам итәчәк. Бүген исә алар котлаулар кабул итә. Педагогика уку йортын тәмамлаучылар энергетик мәдәният сараена туганнары һәм якыннары белән килгән. Быел 960 кеше диплом алды. У нас порядка 60% уже трудоустроены и работают учителями в школах. Потому что по законодательству после 3-го курса студенты педагогических вузов имеют право преподавать в школах.
Чыгарылыш студентлары зур тәҗрибәгә ия һәм алар балалар белән җайлы гына уртак тел таба ала. Аларның күбесе инде алга таба кая барачакларын билгеләнгән дә. Планирую работать по специальности учителем начальных классов и английского языка. Мы очень часто проходили практику, даже с первого курса. Более, наверное, 15 практик прошли. Мне очень понравилось. Впечатления положительные. Бүгін бек шатлыклы көн, диплом алу көне. Магистратурада укырга дәвам итәргә җыенам һәм мәктәптә начальный укытучысы булып эшләргә җыенам. Опам минем укытучы математика булып эшли инде Елабугада. Мин үзем монда Чаллыда калам, 31-нче мәктәптә. Бәләкәй чактан математиканы ярата идем, болай институтта да укырга бик шатлы иде. 98 кеше кызыл диплом алды. Булачак укытучыларны башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов та котлады. Я вам желаю, чтобы вы шагнули в эту жизнь уверенно, хорошей поступью шли ко всем своим намеченным планам, ко всем поставленным целям. Всегда помните тот альма-матер, который дал вам все то, что вы сегодня имеете. Быелның яңалыгы чыгарылыш студентлары диплом белән бергә универсаль компетенцияләр паспортын да алды. Ул яшь белгечнең һөнәри тәҗрибәсен, үсеш дәрәҗәсен күрсәтүче документ. Шулай итеп, ул эш эзләгәндә һәм карьера баскычлары буйлап күтәрелгәндә кыйммәтле корал да булырга мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әтияни мин бәхетле гаилә. 8 июль гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне уңайыннан Sunrise City сәүдә үзәгендә Ромашковый КВ спорт турниры узды. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары кибеттә сатып алулар гына түгел, бөтен гаилә белән уенда катнаша, концерт программасын карый, шулай ук шәп бүләкләр ала алдылар. Бәйрәмнең якты хатирәләре безнең төшерү объективына да эләкте. КВСның асылы оештыручылардан биремнәрне үтәү дөрес җаваплар өчен Ромашка тажын алу һәм финишка беренче килү. Ләкин бу әле барысы да түгел, чөнки Sunrise City сәүдә үзәге сатып алучыларны гаҗәпләндергә ярата. Совсем скоро Sunrise City отмечает свой день рождения, нам 8 лет. На следующей неделе, 14 июля, будет большой розыгрыш призов, подарков. Всех с праздником, всем хорошего лета, классных каникул и прекрасной погоды. Ромашка квестында балалар да, өлкәннәр дә бик теләп катнаштылар. Көтеп бәйрәмне күрдек, бик ошатабыз. Уңышлар сезгә. Алга таба да шулай уңышлы итеп эшләгез, халыкны сөендерегез, күңелләрне ачыгыз. Увидели конкурс, писали, сегодня же праздник, День семьи, любви и верности. И очень здорово, что такие дни замечают и обустраивают их, так скажем, такими положительными эмоциями для семей. Шулай ук Sunrise City сәүдә үзәгенең барлык кунаклары өчен Plank Music'тан концерт программа әзерләнгән, балаларны күңеле анимация шатландырды. Катнашучыларга биремнәрне үтәү өчен 1 сәгать вакыт җитә, ә Ромашки иң җитезе булып чыкты. Алар вентилятор оттылар. Участвовать в конкурсе мы не планировали, но загорелись этой идеей и решили поучаствовать. Выиграть, конечно, не ожидали, но хотели. И мы выиграли, и я очень рада. Sunrise City сәүдә үзәге шәһәрнең үзәгендә сатып алулар өчен иң шәп кибет. Сезне сәүдә үзәгендә яхшы товарлар алу һәм күтәренке кәеф өчен көтеп калабыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Мы сохраняем красоту, прочность и долговечность дуба для вас и вашего дома. Arimex. Столы и стулья из массива. Московский проспект, 161. Дом мебели.